андай. Ну, балалар белән үзебезнең теге дуслар кебек хис итәбез без аның белән. Аның белән эшләү рәхәт. Әнәсесе белән рәхәт ул менә. Рәхәт, теге шаярта да белә, теге кайбер җирдә вот киңәш бирә. Шул. Димәк, син чыгыш ясаганда аның киңәшләрен һәрвакытта истә тотасың шулай бит? Бу җырда гына түгел, бу тормышта да шулай. Чөнки берәр вакытта, мәсәлән, икеләнгән вакытлар була шундый. Менә Рафинат абыйга шалтыратасың, любой момент ул бердә каршы килми, син тыңлый һәм ярдәм итә. Шул вакыттан җиңел булып китә һәм дөрес юлга, как бы сказать, направляет ул сине. Димәк, иң беренче чиратта ул синең дустың буларак. Дустым абый һәм әйе. Егетләр, әйтегез әле, кеше буларак менә Рафинат абыйның нинди сыйфатын үзегезгә алыр идегез? Тормышта кайсы кирәк булачак? Кызганычка каршы, минем бер сыйфатым бик әйбәт түгел һәм Рафинат абыйдан мин сабырлыкны алыр идем. Сабыр димәк ул. Алмаз, син ничек уйлыйсың? Килешәм. Шулай ук. Егетләр, әйдәгез бүгенге дәрескә әзерлекне күрсәтик. Әзерлекне башлыйк. Сулыш һәм безнең бүгенгесе күнегүләрдән башлыйбыз. Кулларны билләргә куйдык. Дус, киңәшче һәм укытучы. Рафинат Салахов укучылар өчен янып көеп яши. Шуңа да укучылар аның дәресләрен түземсезлек белән көтеп алалар. Аның максаты яшь булган бар белемен тапшыру. Рафинат әфәнде безнең бик сабыр, бик төгәл, бик әйткән сүзендә тора торган һәм иҗат белән саташып яши торган кеше. Башын күтәрмичә балалар белән эшли. Мәктәпләр буенча менә безнең иҗат йортында гына түгел, мәктәпләргә барып балаларны табып, җырларга ярата торган балаларны табып, үз мөстәкыйль һәм дә без менә шушы милли бүлекне бергә торгыздык дип әйтәсем дә килә Киров районында, чөнки ул булмаган. Без шушында бергә 10 елдан артык бергә яшәп киләбез һәм балаларны милли үзаңлы итеп үстерү, балаларга шушы тәрбия бирү, әхлак тәрбиясе дә һәм аларны төрле яклап үзебезнең милләт балалары итеп үстерүдә без икебез бергә көндә бергә без. Айгөл Хәмзина Казан кызын 7нче сыйныфта белем ала. Бик теләп музыка белән шөгыльләнә. Буш вакыты калса, ул китаплар укырга ярата, әдәбият белән кызыксына. Şulay şatlanığı neden ele disinme? Onun şulay şatlanığı neden ele disinme? Leysen yangara yavabi tulda leysen istemle. Leysen yangara yavabi tulda leysen istemle. Şabbır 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 yavali sen yangara. Şabbır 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 yavali sen yangara. Güzel güzel hele şuna bilmişsin mekitini de. Leysen bitolu yangarlarının en güzeli bittinde. Leysen şulay şatlanğanda güzel duramın ayıp. Leysen şulay şatlanğanda güzel duramın ayıp. Güzel yangarayım deyip uyluydırım gayım. Güzel yangarayım deyip uyluydırım gayım. Şıbbır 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 yavali seni yangara. Şıbbır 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 yavali seni yangara. Güzel
Мугжизага ышанасызмы? Мугжиза ул әкияти персонажлардан, әкияттән килгән нәрсә инде. Шулай бит. Мугжизалар әкияттә була. Ну, безнең тормышта да булады дип уйлыйм мин, чөнки бездә менә без уйлап йөргән теләкләр була кайчагында. Менә бу булсын иде, менә эшләсе иде, бу кешене күрәсе иде. Или менә бу шул вакытта шунда буласы иде дигән уйлар ничектер безне әйтәләр бит, уй сүз ул материальный дип, материал. Шуңа күрә күрәсең, менә бу ниләр минем уйламымча күп туры килә. Менә мугжиза шул вакытта син көткән әйбер синең алдыңа килеп басса, эшләнсә, эшләр син уйлаган. Менә шул мугжиза дип уйлыйм мин. Үзегез нинди тылсым ясар идегез, тылсымчы булсагыз? Мугжиза бу билгеле кешеләргә яхшылык, ул мугжиза була аламы икән? Эшләү, булышу, саулык, сәламәтлек теләү. Бөтен дөнья кешеләре сау сәламәт булсыннар дигән менә мин фикердә, мин аны һәр көнне теләйм, теләгәндә дә андый сүзләрне. Ә инде билгеле үзеңә менә һаман да алга карап эшләргә ясаны иде мин. Саулык, сәламәтлек биреп, иҗат итәргә ясаны иде, кешеләр белән эшләргә, туганнар белән бергә яшәргә, дуслар белән бергә яшәргә бу дөньяда. Рафинат Салахов гармун тимәләренә бармакларын тидерү белән аннан моң агыла башлый. Ул үзе белән бергә һәр кемне, улысын, кечесен җыр иленә алып керә. Рафинат абыйның укучылары заман җырлары белән бер рәттән татар халык җырларында өйрәнә. Әнә ничек тырышып, моңлы итеп кызлар ай былбылым җырын башкара. Музыкантлар безнең шактый күп, әмма ләкин ул шулар арасында үзенең мәгълүматлылыгы белән, белемле булуы белән үзенә җәлеп итте. Аннары аның безнең борынгы сәнгатьтә, хәзерге заман сәнгате белән дә кызыксынуы шулай ук минем күңелемә ул хуш килде. Аның белән без 15-нче гимназиядә эшли башлаган идек. Балаларга милли музыкаль тәрбия бирү эшендә, һәм дә ул балалар бүген инде үсеп җитте. Җимешләребезне күрәбез. Әлбәттә, мондый музыкант ул әйтик безнең милли сәнгатебезнең бер хәзинәсе ул. Мин аңарга алдагы көндә исәнлек, саулык теләр идем. Иҗади уңышлар. Бигрәк тә инде менә бу балаларның милли музыка тәрбиясендә аның уңышларын күрә белеп, аңарга ярдәм итсәк иде. Чөнки андый кешеләребезнең бик күп түгел. Менә шулар арасында безнең Рафинат әфәнде үзенең бик матур урынын биләп алды. Рафинат Салахов балаларны музыка серләренә төшенергә, табигатьне, кешеләрне, тормышны яратырга өйрәтә. Күптән түгел чыккан «Күләсе килеп тора» исемле китабына да бу сыйфатларны берләштергән җырлар тупланган. Шул 24 җырның барысы да балалар өчен. Кем белә? Кулыгызны күтәрегез. Ягез нәйдә кыюрак? Кыюрак? Мин беләм. Яйлы алмас әйдәле. Мин алифба дип уйлыйм. Афәрин, икенче ки. Мин беләм. Алмас тагын. Бу шатлык кирәк, шатлык. Дөресме? Алдагы кине тыңлыйбыз. Монда кызлар белә ахрысы. Гасырлар аша узган Казан. Алмаз белә ахрысы. Күләсе килеп тора.
Биюшігә сүз әйтмәгез, бии ыстара диләр. Бу балалар чыннан да биегән сайын ыстара, камилләшә. Дорога из города театр студиясы республикабызда үткәрелгән һәр бәйгедә кичәдә көтеп алынган кунак. Ә шул студияның изумрудный город төркеме үз чыгышлары белән сезне дә таң калдырыр. Ышанмыйсызмы? Үзегез карагыз. Кәйеф шәпне куям белән, һәр тамчыда кояш килә. Көмеш тамчы бәлүр тамчы, иренемә минем тамчы. Көмеш тамчы бәлүр тамчы, иренемә минем тамчы, иренемә минем тамчы. Тап-тап-тап-тап-тап-тап-тап, көмеш тамчы бәлүр тамчы, там-там-там тамчы. Тамчыда тормышының, йыты калыбер тамчының, безгә нәмәгәләр ята, тамчы килтә һәр ырлактан, безгә нәмәгәләр ята, тамчы килтә һәр ырлактан, көмеш тамчы бәлүр тамчы, иренемә минем тамчы, көмеш тамчы бәлүр тамчы, иренемә минем тамчы, иренемә минем тамчы. Тап-тап-тап-тап-тап-тап, көмеш тамчы бәлүр тамчы, там-там-там тамчы. Без үзебез тере тамчы, ярышабыз егырлыктан, тамчы юган гөлләрнең дә тиңе юк бит матурлыктан. Тамчы юган гөлләрнең дә тиңе юк бит матурлыктан. Көмеш тамчы бәлүр тамчы, иренемә минем тамчы. Көмеш тамчы бәлүр тамчы, иренемә минем тамчы, иренемә минем тамчы. Тап-тап-тап-тап-тап-тап, көмеш тамчы бәлүр тамчы, там-там-там тамчы. Тап-тап-тап-тап-тап-тап, көмеш тамчы бәлүр тамчы, там-там-там тамчы. Там-тамчы. Ялкаулык дигән әйбер сезгә танышмы? Бу ялкаулык дигән нәрсә, аны ничек нәрсәләр белән чагыштырып була? Ялкаулык ул былай гына нәрсәдер эшләйсе килмәгәннән генә дә белән генә дә тормый, аннан гына да тормый. Ялкаулык. Монда төрле сәбәпләр булырга мөмкин. Чөнки безнең менә бу җир шарында дип әйтәм, бүтән планеталарның тәэсире көчле. Шушы безгә иң якын бу планета Ай. Ай дәврендә һәр 3 көн сайын кешенең организмында үзгәреп төрле безнең баштан аякка хәтле үтә. Менә ул вакытта инде кешенең төрле чирләре килеп чыга, төрле настроениялар килеп чыга. Менә ялкаулык шулдыр дип уйлыйм мин. Чөнки монда тәэсир итү безгә читтән планеталарның тәэсире дип уйлыйм. Сез безнең белән ачыктан-ачык сөйләштегезме? 5 баллы шкала буенча карасак, ничә балл куяр дигез? Юк, ачыктан-ачык сөйләшүе, мин ачыктан-ачык сөйләштем. Балл буенча 5 дидегез мәле сез, 5 диде? Баллы системадан. Мин 4 куяр идем үземә диде. Рафинат абый ихласлыгын 4 балл белән генә бәяләсә дә, укучылар аңа 5 куйды. Афәрин диясе генә кала. Бездән еракта яшәсәләр дә, татар җанлы, милләтенең байлыгын саклаучы шатлык партияләр ансамбле Мәскәүдә яшәүче милләттәшләребезгә чыннан да зур шатлык. Аларның репертуарында халкыбызның күңелендә мәңге сакланачак җырлар да, мөнәҗәтләр дә, заманча җырлар да күп. Аеруча яратып Рафинат Салаховның җырларын башкаралар. Güzel tatar telebizini, dallı tatar telebizini, zorlayıp
Мең шатлык. Шатлыклар ләшәбез. Әйдәгез, дуслар, бергәләп. Әйдәгез, дуслар, бергәләп. Җырлыйбыз да бийбез. Уйныйбыз да көләбез. Барыбызга бәхет теләп, шатлыклар ләшәбез. Шатлыклар өләшәбез. Җыр мусафир эйләшәбез. Шатландырып һәркемне. Сер бирмибез, сынаклыйбыз. Без бит шатлык төркеме. Шат, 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 шатлык без. Җырлыйбыз да бийбез. Шат, шат, шатлык без. Җырлыйбыз да бийбез. Гүзәл татар телебезне, данлы татар телебезне зурлыйбыз, кадерлибез. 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 Зурлыйбыз, кадерлибез. Очрашу вакыты төгәлләнүгә карамастан, балалар тылсымчы композитор абыйлары белән саубуллашырга ашыкмады. Чөнки әйтеләсе сүзләр, сөресе киңәшләр әле шактый. Бәйрәм истәлеге итеп, Рафинат Салахов кечкенә тыңлаучысына үз китабын бүләк итте. Кем белә, бәлки биргә килгән балалар киләчәктә танылган җырчылар булырлар. Анысын әлбәттә вакыт һәм яшь җырчыларның тырышлыгы күрсәтер.